Хуш килдегез, дуслар, туганнар! Муллин йортында яңа рубрика Дөрес сөйләшик. Һәм без бүген аш-су темасына сөйләшербез. Беренче сүз ул да булса чәкчәк. Татарлар беркайчан да чиста ч хәрефен кулланмыйлар. Мәсәлән, чайка дигәндә алар гадәттә ч, щука дигәндәге хәрефне кулланалар. Шуңа күрә дөрес иттереп без чәк-чәк дибез. Икенче сүз ул да булса өчпочмак. Өчпочмак сүзе ике сүздән тора. Ул да булса өч һәм почмак. Бер юлы кунаклар безгә килеп, шундый кызыклы сорау бирделәр. Ә Бермудский треугольник татарча ничек була? Әлбәттә, Бермуд өчпочмагы. Һәм дә инде соңгы сүз ул да булса чәй. Чөнки татарлар чәйне бик күп һәм бик яратып эчәләр. Кабатлыйк, чәк-чәк, өчпочмак һәм чәй. Татарча дөрес сөйләшик һәм әлбәттә безгә кунакка рәхим итегез. Най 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 най.